Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Алисан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Бөек Ватан сугышында халак булганнарны искә алдылар. Әлмәт полиция хезмәткәрләре тәртип бозучыны тоткарлады. Мәктәпләрдә яңа һөнәргә өйрәтәләр. Бүген Хәтер һәм матәм көне. 1941 елның 22 июнь иртәсендә миллионнарча кешеләрнең тормышын алып киткән Бөек Ватан сугышы башлана. Ул илебезнең һәрбер гаиләсенә кагыла, һәрбер авыл, шәһәр тарихында үзенең тирән изен калдыра. Бүген яу кырларында халак булган якыннарын, сугыштан соң да илне тергезүгә өлеш кертеп безгә якты киләчәк алып килгән кадерлеләрен әлмәтлеләр дә искә алды. Аналар йөрәге шикелле мәйданда мәңгелек ут яна. Аналар йөрәге шикелле ут яна, уйлана, талпына. Аналар хәтере шикелле җир йөри курганнар артында. Роберт Әхмәтҗанов сүзләренә язылган тонылган җырдагы бу юллар бүген калабызның мәңгелек ут мемориалында аеруча моңсу яңгырый. Фашист Германиясының Советлар Союзына сугыш игълан итми басып кергән бу көне тарихка йөзәрләгән җырлар, меңәрләгән шигырьләр белән генә уелмады. Бу көн рәсми рәвештә теркәлгән 27 миллион кешенең гаиләсенә кайтара алмаслык югалтулар, кайгы һәм газап көне булып мәңгегә теркәлде. Мәңгелек утка алып килгән шәмнәр бу фаҗиганы онытырга хакыбыз юклыкка дәлил. Шулай итеп, әлмәтлеләр иртәдән үк Хәтер шәме исемле Россия күләм акциягә кушылды. Бирегә хезмәт һәм уку йортлары коллективлары да, гаиләләр дә килә-китә торды. Соңрак Бөек Ватан сугышында халак булганнар истәлегенә төзелгән мемориалга чәчәкләр китерделәр. Приглашаем всех возложить цветы к вечному огню. Әйтеп бетергесез фаҗигаләр китергән Хәтер һәм матәм көнендә сугыш батырларын 1 минут белән искә алдылар. Нәкъ 12 сәгать 15 минутта ил буенча тормыш 1 минутка тынып калды. Бу 20нче гасырның иң кан койгыч сугышында башларын салган каһарманнарга дуга булып ирешсен иде. Радифа Нугманова, Милена Вәлиева, Эдуард Калинкин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бөгелмәдә дә мәңгелек утка чәчәкләр салып Бөек Ватан сугышында вафат булучыларны искә алдылар. Анда да сугыш кырларында калганнарның исемнәрен хөрмәтләргә шәһәр халкы җыелды. Хәтер һәм кайгы көнендә Бөгелмә шәһәрендә мәңгелек ут мемориалы янында ветераннар, депутатлар, предприятие җитәкчеләре, мәктәп укучылары, студентлар җыелды. Һәркемнең Бөек Ватан сугышы белән бәйле булган үз тарихы бар. Кемнеңдер бабасы, әбисе сугышта катнашкан, кемнеңдер әтисе сугыштан әйләнеп кайтмаган. Бу безнең иң олы бурычыбыздыр дип саныйм. Хәтер мәңгелек яшь буын исендә калсын өчен онытмасын. Ветераннарыбыз хәзерге көнгә санаулыгына калып бара. Фашизмга каршы көрәштә халак булган кешеләрнең исеме мәңгелек. Җиңү яулаучыларга, партизаннарга, тыл хезмәтчәннәренә, җиңү хакында тормышларын кызганмаучыларга һәр бөгелмәле дан казана. Вот застыл батальон в строю, снова старых друзей знаю. Бөгелмәлеләр туганнарын, якыннарын искә алып, аларның батырлыгы алдында баш иде. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтнең эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре кайнар эздән тәртип бозучыны тоткарлаганы. Бу хакта Эчке эшләр министрлыгының рәсми сайтында хәбәр ителә. Төнлә билгесез иратның юл билгесенә зыян китерүен полиция хезмәткәрләре интернет шелтәрен күзәтү барышында ачыклый. Видеодан күренгәнчә, егет машинасыннан төшеп, халык телендә кирпеч дип аталучы билге белән көрәш башлый. Аннан соң тыныч кына автомобиленә утырып китә. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча ЮХИДИ хезмәткәрләре үткәрелгән оператив эзләү чаралары нәтиҗәсендә хокук бозучының шәхесен ачыклаганнар һәм тоткарлаганнар.
В ходе мониторинга сети интернет сотрудники полиции выявили размещенную в социальных сетях информацию о повреждении дорожного знака неизвестным мужчиной в ночное время. Сотрудники дорожно-патрульной службы отдела ГИБДД отдела МВД России по Альметьевскому району в результате проведенных оперативно-розыскных мероприятий установили личность нарушителя и задержали 20-летнего жителя города. Свой поступок молодой человек объяснить не смог, но вину свою признал полностью. Яш кеше үз гамәлен аңлата алмаган, ләкин гаебен таныган. За что сюда доставлены? За порчу имущества. Получается, сломал знак, поссорился очень сильно со всеми. Раскаиваюсь, знак отремонтирую. Почему? А как так получилось? Что, как вы объясняете свой поступок? На нервной основе. Вы чем-то были расстроены? Да. Хәзерге вакытта тәртип бозучыга карата Россия Федерациясе административ хокук бозулар кодексы 12-33 һәм 12-6 маддәләре буенча 2 беркетмә төзелгән. Әлмәт юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе тарафыннан чираттагы тоннель операциясы уздырылды. Бу юлы ул алкоголь кулланып руль артына утыручыларны ачыклауны максат итте. Аның барышында 216 машина йөртүче тикшерелеп, 6 юлда йөрү кагыйдәләрен бозу очрагы ачыкланды. Шуларның икесе хәмер кулланып машина йөртүче, икесе куркынычсызлык кагыйдәләрен электирмәгән өчен, тагын икесенең тәрәзәләре яктылык үткәрү регламентка туры килми. Бер операцияны икенчесе алыштырды. 28 июньгә кадәр ЮХИДИ хезмәткәрләре җәяүле операциясе уздыра. Киләсе уку елында республиканың 734 мәктәбендә яңа һөнәрияләре, тәрбия буенча директор киңәшчеләре барлыкка киләчәк. Бу хакта беренче хәрәкәт Бөтен Россия оешмасы үткәргән Заналь укыту семинар киңәшмәсендә сөйләделәр. Возложила на систему образования, точнее вернула ей ту атрибуцию. Россия Федерациясе президенты ярдәме белән оештырылган проект бөтен илнең балаларын һәм яшьләрен берләштерә. Аның максаты яшь буынны җәмгыятьтә тулы хокуклы тормышка әзерләүгә. Шул исәптән аларның дөньяга карашын Россиянең традицион рухи һәм әхлакый кыйммәтләре нигезендә формалаштыруга юнәлдерелгән. Нам предлагаются следующие тезисы, с которыми системе воспитания предстоит работать. Проект икенче көн рәттән Адымнар мәктәбендә тәрбия эшләре буенча директор урынбасарлары өчен семинар үткәрелде. Беренче көн тулысынча яңа балалар хәрәкәтенең үсеш траекториясын проектлау эшенә багышланды. Беренчеләр хәрәкәте 1 сентябрьдән Татарстан Республикасының барлык мәгариф оешмаларында, мәктәпләрдә генә түгел, урта һөнәри белем бирү оешмаларында да үзенең беренчел бүлекчәләрен ачачак. Семинарның икенче көнендә директорның тәрбия буенча киңәшчесе вазифасы турында сөйләделәр. Бу вазифа укучының индивидуаль үсеш траекториясын төзүне тәкъмин итүне генә түгел, әмма мәгариф оешмасы җитәкчелеге, педагогик коллектив һәм укучыларның беренчеләр хәрәкәте системасы белән үзара хезмәттәшлеген тәкъмин итүне дә күздә тотам. Главной функцией будет у советника директора это реализация программы воспитания в школе. Ведь если мы посмотрим программу воспитания, там есть такая интересная позиция, как уклад школы. Да? И вот советник по воспитанию должен будет не только помочь раскрыть особенности этого уклада, но и организовать сообщество школы так, чтобы каждый обучающийся достиг возможных вершин. Балаларыбызны рухи яктан бай, ныклы иманлы, әхлаклы, матурлык идеалы дөрес формалашкан камил шәхес итеп күрергә телибез икән, белем һәм тәрбия бирү эшенә һәрберебез өлеш кертергә тиеш, ди укытучылар үзләре. Яңарыш чорында яңача тәрбия усуллары кулланыла. Замана белән бергә укытучылар да укучылар белән бер рәттән атларга тырышам. Быелгы 2023-24 уку елында кертеләчәк советник дигән һөнәр ул безгә инде ярдәмче. Тәрбия эшендә ул бик уңышлы булыр дип өмет итәбез. Чөнки барлык чараларны үткәрергә өлгереп тә җитеп булмый. Инде советник белән бергә киңәшләшеп, киңәшче белән эшләгән вакытта әлбәттә өлгерербез һәм инде үзебезнең эштә кулланырбыз дип ышанып калабыз. Яңа вазифа укучыларны патриотик тәрбияләү, тәртип бозу очракларын булдырмый калу, шулай ук балаларны җәмгыятьтә файдалы инициативаларга җәлеп итү буенча да эшне күздә тотам.
Азнакай районы оқучылары келешек хинерләр белән таныша. Мәлбагы шаулы мәктәбенең хезмәт һәм ял лагере базасында яңа хинерләр атлысы квиз уены узды. Талантлар университеты остазы Зөлфия Зарипович җитәкчелегендә үткәрелгән уенда балалар бик теләп катнаштылар. Бу хакта тулырак Эльмира Шәрифуллина сюжетында. Его можно найти в интернете. Он тоже легко находится, легко скачивается. И посмотреть все, о чем было написано. Вы уже знаете теперь, какие там есть разделы в этой книжке. Она действительно поможет вам немножко, может быть, расширить ваш кругозор в мире профессий. Талантлар университетын оештыручы Зөлфия Зарипова укучыларга киләчәктәге үзгәрешләр, киләчәк кешесе компетенциялары хакында сөйләде. Катнашучыларны китап белән таныштырды. Укучылар әле ишетмәгән һөнәрләр дөньясына чумдылар һәм якын киләчәктә нинди һөнәрләрне пенсионерлар дип атарга мөмкин булачак дигән фикер алышуда катнаштылар. Мәктәп яны лагерына йөрүче балалар үзләренең ялларын күңелле дә, файдалы да итеп үткәрәләр. Бүгенге квест уенда барысы 19 укучы катнаша. Уен бер тында бик җанлы һәм кызыксындыргыч узды. Балаларның күзләрендә гаҗәпләнү һәм кызыксыну хисләре балкыды. Бүгенге уенда без күп яңа профессиялар белдек, һөнәрләр. Без белмәгән күп профессиялар да күрдек. Лагерьда безгә бөтенләй бер дә ошый. Күбәйберне белдек. Тагында шундый мероприятиялар булсын иде. Катнашучылар берничә командага бүленеп көч сынаштылар, кызыклы сорауларга җавап эзләделәр. Җиңүче команда патша бүләгенә лаек булды. Гомумән, районның мәктәп алды лагерьларында ял итүчеләр өчен барлык шартлар да тудырылган. Для нас очень важно, чтобы национальные проекты... Безнең өчен әлбәттә программаларда милли проектларның яктыртылуы бик мөһим. Без ышанып әйтә алабыз, балаларның җәйге ялы күп кырлы. Бу хакта балаларның үз мөнәсәбәтләре күрсәтә. Балаларга нәрсә ошый? Беренчедән, районда программаларның киң спектрлы булуы. Монда бассейннарга йөрү, туристик мөмкинлекләр булу, туган як табигатен өйрәнү мөмкин булуны әйтергә була. Булар инде безнең районның үзенчәлеген күрсәтеп тора. Ел сайын җәйге яллар үз эченә бөтен юнәлешләрне ала һәм балаларның ялын кызыклы да, мавыктыргыч та итә. Все направления, все ведомства озабочены тем, чтобы отдых был насыщенный и интересный. Шулай итеп, әлеге очрашудан балалар да, өлкәннәр дә киләчәк турында яңа белемнәр алдылар. Яңа һөнәрләр атлысы, алдагы елларга перспективалы тармаклар һәм һөнәрләр альманахы белән таныштылар. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Иртәгә 23 июль көнне калабызда шосседа велоузышлар буенча бөтен Россия ярышлары узачак. Тур Д Татарстан Альметьевск 2023 исеме астында оештырылган бу чара Шевченко урамы буенча Риза Фәхретдин буҗрасыннан Әлмәт Шәриф буҗрасына кадәр. Аннан соң Р239 трассасы буенча Әлмәт Миңлебай буҗрасына һәм кире юнәлештә узачак. Шуңа бәйле рәвештә иртәнге 6-дан көндезге 1-гә чаклы әлеге юллар ябылып торачак. Иртәгә шулай ук Башкалабыз Казанда да милли бәйрәмебез Сабан туйлары узачак. Бәйрәм уңаеннан бүген үк Башкалабыз ипподромында ат ярышлары уза. Анда безнең төбәк атлары һәм җайдаклары да катнаша. Беренче көнне үк безнекеләр уңышлы чыгыш ясаган. Орлов тукымлы 3 яшьлек юртаклар арасында успешный бренд җайдагы халыкара класстагы спорт мастер Геннадий Большаков беренче килгән. Җиңүчеләр арасында шулай ук Артемида Венер юртагында Эдуард Большаков та бар. Татарстанда туган юртаклар арасында 2-нче һәм 3-нче урын шулай ук Татнефть юртакларында. Моннан тыш нәни җайдаклар да үз казанышлары белән мактауга лаек. Приз юные надежды деген от чабышы, от дебинде понига, пони үшін 500 метр, спонсор приза Татнефть, елда өте тұрған соревнование ол Казанда. Помадка тейен деген пони кызша Актюба бірінші орында Рахманов Ильяр шапты. Икенче орында Загадка тейен деген пони Ханяфиев Рамазан шапты. Ол Нурлат конный завод. Там инде тоже Татнефтьный конзаводдан. Үшінші орын Зимушка Таян, Султанова Валерия, ол тоже конно-спортивная школа Актюба Татнефтьнің. Бүгінге шулар иде Милли Сангалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.